Шулай итеп, Татарстан пандемияның яңа дәверенә аяк баса кебек. Моңа кадәр март аенда коронавирус белән авыручылар нигездә чит илдән йоктырып кайтучылар булса, бүген инде бөтенләй башка хәл. Хәзер авыручылар белән якыннан аралашып йоктыручылар күпчелекне тәшкил итә. Бу атнада коронавирус республика районнарында да күпләп ачыклана башлады. Хәтта Теләче, Балтач, Саба кебек авыл тормышы белән яшәүче районнарга да килеп җитте ул. Татарстанда хәзер фаразлар ясый башладылар. Эпидемияның югары ноктасы май азагында булырга мөмкин. Innastage ширкәте берничә төрле сценарий тәкъдим итте. Алар коронавирус таралган 10 илне сайлап алып, шуның нигезендә Татарстан өчен фаразлар ясый. Иң уңайы үзебезнең ел. Ул очракта май азагында коронавирус йоктыручылар саны 26 меңгә җитәчәк, иң начары Италия юлыннан китү. Бу очракта 23 майда авыручылар инде 350 мең булачак, көненә 200 кеше үләчәк. Уйлап карасаң, бер фараз икенчесеннән куркынычрак. Бу санарга салкын акыл белән карарга кирәк. Татарстан хакимияте, президент командасы шулай эш итә дә. Хәзер бар игътибар, бөтен көч тә сәламәтлек саклау өлкәсенә бирелгән. Безнең медицина коронавируска никадәр каршы торырга әзер. Антитәнчекләргә тестларны Татарстанда кайчан үткәрергә мөмкин булачак? Гөлнар Сайфетдинова дәвам итә. Бу атнада республикада коронавирус йоктыручылар узган атна ахырына булган саннар белән чагыштырганда 2 артты. Авыру күбрәк тарала башлады. Казанда 1000нән артык урын, 2 госпиталь әзерләнде. Көрәшнең алгы сызыгында башыннан алып инфекцион авырулар хастаханасы торса, аңа өстәп республика клиник хастаханасының травма үзәге вакытлыча госпитальгә әйләнде. Ул иң авыр хәлдәгеләрне кабул итәргә җиһазландырылган. 60 яшьтән өлкәннәрне шушында алып киләчәкләр. COVID-19 диагнозы расланганнарны шәһәрнең 7-нче клиник хастаханасында да дәвалыйлар. Биредә моның өчен аерым корпус бүленгән. Всего в республике для приема пациентов COVID-19 готовы 26 лечебных учреждений на 3049 коек. Я очень надеюсь, что эти койки нам не понадобятся. Яхшыга өметләнеп, начар хәлгә әзерләнә бүген республика. Өстәмә урыннар булдырыла, ИВЛ җиһазларының яңа партиясын көтәләр, эпидемияның үсеш темпы көненә 15%. Географиясы киңәя, коронавирус районнарга тарала. Теләче, Мамадыш, Лаеш, Буа, Тәтеш, Азнакай, Саба, Балтач, барлыгы 17 район һәм шәһәрдә. Вся республика поделена на 5 округов. Республика шартлыча 5 округка бүленде. Үзәкләре Казан, Яршаллы, Түбәнкама, Әлмәт һәм Чистайда. Әгәр кеше авырып китә икән, аны зонасына карап, шундагы хастаханәләргә китерәчәкләр. Ковид кына түгел, пневмонияның авыр төре белән авыручылар да күп профильле клиникаларга эләгергә тиеш. Шундый зоналарның берсе Яршаллы. Мондагы 3 медицина учреждениесендә бүген 440 өстәмә урын бар. Ветераннар госпиталендә үзгәртеп коралар. Палаталарның күбесенә кислород бирү җайланмалары куела. Вот кислородные вот как раз трубки идут вот. Оболотках и подача кислорода для этих аппаратов. Үпкәнең ясалма эшләтү аппаратлары да алынган. Киләсе атнага госпиталь әзер булырга тиеш. Татарстанның гомуми әзерлеге турында Рөстәм Миңнеханов бу җомгада Владимир Путинга җиткерде. Россия президенты видеолемтәш үткәргән киңәшмә барышында. Хастаханәдә урыннарның яртысы ИВЛ аппаратлары белән тәэмин ителгән. 4000 медицина хезмәткәре махсус әзерлек уза. На данный момент задействованы 12 госпиталей, почти на 1400 коек. Остальные мы можем развернуть в течение нескольких часов по мере потребности. Диагностика новой коронавирусной инфекции осуществляется в 10 лабораториях, в том числе 1 лаборатория частная. Бу атнада Роспотребнадзор вирус белән бер ай көрәшүнең нәтиҗәсен игълан итте. Коронавируслыларның яртысында авыру билгеләре сизелми. Алар карантинда өйдә, даими медицина күзәтүендә. Хәлләре начарайган чиракта хастаханәгә озатыла. Мартта читтән кайтканнар гына чирләсә, апрельдә авыру алар белән аралашкан кешеләрдә күзәтелә башлады. Мондый очраклар гаиләләрдә һәм кечкенә коллективларда табыла. Ширне шул рәвешле йоктыру кешедә авыру симптомнарын күренмәү йогынтысында артты. 144 очракның 56-сында пациентта авыру билгеләре бөтенләй беленми. Апрельдә коронавирус Мәскәү, Санкт-Петербургтан кайтучыларда табылды. 27 кешедә. Шуның белән бәйле бу атнадан әлеге шәһәрләрдән кайтканнарны да 2 атналык мәҗбүри карантинга җибәрә башладылар. За последние сутки 200. Соңгы тәүлектә 200 кешегә республика баш санитар табибының өйдә утырырга дигән карары тапшырылды. Алар 2 атна карантинда булырга тиеш. Пәнҗешәмбе төнендә Казанга Таиландтан туристлар кайтып төште. Алар самолетта ук тикшерелә. Соңыннан гына Ливадия шәфханәсенә озаталар. 2 атна карантинга. Барлыгы 111 кеше, шуларның 17се балалар. Туристлар Татарстаннан гына түгел, Самара, Пермь, Киров
Пенза, Калугдан. Ежедневный осмотр доктора. Аларны күнгә 2 мәртәбә табиблар тикшерә, тән температураларында үлчәп торалар. Шунда ук документлар тутырыла. Самочувствие нормальное. Үземне яхшы хис итәм, барыбыз да сәламәт, беребез дә ютәлләми, монда яхшы гына килеп урнаштык. Табиблардан тыш шифахана хезмәткәрләре дә кунаклар белән даими элемтәдә үзләрен ничек хис итәләр, ашау-эчү, яшәү шартлары барысы да игътибар үзәгендә. Завтрак, обед, ужин 3 тапкыр. Безгә барлар китереп бирәләр. Без аннан үзебез монда раздавайтабыз телешкә белән. Ялар үзләрен без ишек шакыйбыз, алар үзләре чыгып алалар. Посудага одноразовый пакетка салалар, ишек төбенә куялар, без аннан җыеп ташлыйбыз. Җомга көнгә булган мәгълүмат буенча республикада 28 меңнән артык кеше коронавируска тикшерелгән. Апрель ахырында Татарстанда COVID-19га каршы иммунитет тесты барлыкка килергә тиеш. Вот анализов. Антитәнчекләр анализын кертү 110% ышаныч белән әйтү мөмкинлеген бирә. Әлеге система буенча кешедән кан алына, плазмасы тикшерелә. Антитәнчекләр күп икән, димәк кеше инде авырган, андый плазманы вируслы кешене дәвалаганда файдаланырга мөмкин. Татарстан коронавирус таралуының иң югары ноктасына җитмәгән әле, аның төгәл вакытын киләсе 2-3 атна хәл итәчәк ди министр. Ул арада аерым бер компанияләр математик модель булдырып фаразларын тәкъдим итә. Коронавирус иң күп таралачак чор май уртасы, авырулар саны 13 меңнән артмаска тиеш. Пандемия вакытында Татарстанны көтә торган иң уңай фараз бу. Россиядә коронавирус таралуының иң югары ноктасы 13 майга туры килер дип исәпләдек. Бу чорда бер үк вакытта якынча 250-260 мең кеше авыраячак. Татарстан турында сөйләсәк, 24-25 мең кеше, әмма бездә ул соңрак 27 майларда күзәтелер дип көтелә. Әмма вакыйгалар башка юнәлеш алырга да мөмкин. Әйтик, Италиядәге сыман андый очракта вирусны республиканың 350 мең кешесе йоктыра ала. Германия тәҗрибәсен исәпкә алсак, авыручылар саны 88 меңнән артык, югары ноктасы 26 майда. Әгәр дә вазгыять иң начар юл белән дәвам итсә, ковидтан көн саен 200 кеше үләргә мөмкин. Хәзерге вазгыять 2 атналык кертелгән чараларның нәтиҗәсе. Димәк, һәр чикләү вирусның таралу юлын үзгәртә, я киметә, я арттыра. Гөлназ Сайфетдинова, Рәнзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.